1920-30 елларда Татар Академия театрында искиткеч талантлы актер Сиддык Айдаров эшли. Композитор Солтан Габашинең аның турында Сиддык Айдаровта драматик артист таланты белән җырчы таланты соклангыч дәрәҗәдә кушылган. Аның тавышы беләнме, уены беләнме күбрәк җәлеп итүен әйтүе дә кыен иде дип әйткән сүзләре мөгаен бу артистны сәхнәдә күргән һәм ишеткән күпләрнең фикеренә туры киләдер. Сиддык Хәнәфи улы Айдаров, чын фамилиясе Рахматуллин, 1895 елның 25 декабрендә Казанда вак сәүдәгәр һөнәрче гаиләсендә туа. Мәрҗәния мәдрәсәсенең 4 сыйныфын тәмамлаганнан соң малай укуын калдырып эшли башлый. Шулай да аның рус-татар мәктәбендә укуы билгеле. Сиддык кичкенәдән музыкага тартыла, гармунда уйнарга өйрәнә, җырларга омтылышы да зур була. Ул Казанның атаклы җырчысы Ашустовичтан җыр дәресләре ала. 1910-12 елларда Шәрык клубында татар кыллы оркестрында уйный. Гөлсем Болгарская егетнең җырга да осталыгын күреп алып, аны труппада җырларга чакыра. Әтисенең ризалыгын алу җиңел булмый. Шулай да ул Аллаһтан сиңа уйнау, җырлау сәләте бирелгән икән, җырла һәм уйна, мин каршы түгел дип фатихасын бирә. Сиддык 1912 елдан Сәйяр труппасына керә. Баштарак гармунда уйный, соңрак аңа кичерәк рольләр тапшыра башлыйлар. 1917 елда яшь артист Мирхәйдәр Фәйзинең Галия Бану драмасында уңышлы уйнап, үзен җырчы артист буларак таныта. Бу спектакльдән артист Сиддык Айдаровның чын сәхнә юлы башлана. Гражданнар сугышы елларында Сиддык Айдаров Татар фронт театр труппалары актеры һәм режиссеры. Ул шулай ук Уфа, Самара, Оренбургта концерт эшчәнлеге белән дә шөгыльләнә. 1920 елда Казанга әйләнеп кайткач, Татар дәүләт театр труппасына алына. 1921 елда Мәскәүдә Коммунистик интернационалның 3-нче конгрессында катнашучыларга этнографик концертлар оештырган өчен рәхмәткә лаек була. 1922 елда Петроградта Асчылык милләтләренең татар бүлеге каршында оештырылган 1-нче агитацион татар труппасын җитәкли. 1924 елда Сиддык Айдаров Казанга әйләнеп кайта һәм 1933 елга кадәр Татар академик театрында эшли. Матур тембрлы тавышка ия артист әлеге театрда куелган музыкаль-драматик спектакльләрдә төп рольләрне башкара. Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәл, Сүнгән йолдызлар, Казан сөлгесендә, Булат, Исмәгыйль, Ильяс, Мирхәйдәр Фәйзинең Галия Бану спектаклендә Хәлил, Таҗи Гыйззәтнең Наемчигында Батырҗан образларын тудыра. Шулай ук үзен драматик рольләр остасы буларак та таныта. Шиллерның Мәкер һәм мәхәббәт спектаклендә Фердинанд, Гогольның Ревизорында Хлестаков, Островскийның Гаепсездән гаеплеләрендә Милавзоров, Шәриф Камалның Козгыннар ясында буенча куелган спектакльдә Мәхмүд образлары Сиддык Айдаровның җитлеккән сәхнә остасы булуын раслый. 1933 елда Сиддык Айдаров Мәскәү консерваториясе каршында ачылган Татар опера студиясенә укырга җибәрелә. Ул опера әсәрләрен башкару нечкәлекләрен халкына хас булганча мавыгып өйрәнә. Уку чорында ук Чайковскийның Евгений Онегин операсында Ленский партиясын татарча башкара. 1938 елда Сиддык Айдаров укуын тәмамлап, Татар опера театрында эшләргә дип Казанга кайта. Әмма Казан опера сәхнәсенә чыга алмый. 1938 елның 13 сентябрендә вафат була. Татар театры лирик баритоны тавышы белән тамашачы күңелен яулаган зур талантын югалта. Сиддык Хәнәфи улы Айдаров Казанда яңа татар бистәсе зиратына җирләнә. Казан шәһәре авиатөзелеш районындагы бер урамга аның исеме бирелә. Сиддык Айдаров үз гомерендә 2 тапкыр өйләнә. Беренче хатыны һәм сәхнәдәге партнеры Әшрәф Синяева, икенче хатыны
Татарстанның халық артисты Галия Кайбицкая. Сиддик Айдаров 1928 елда туган улларына Сәяр театры хөрмәтенә Сәяр исеме куштыра. Сәяр Айдаров архитектор, архитектура докторы, Россия архитектура һәм төзелеш фәннәре академиясының хакыйкый әгъзасы була.